Хәерле көн, исәнмесез! Мин булам Шахиева Раяна, Яңа Савин районыннан, 208 балалар бакчасыннан. Хәзер мин сезне үземнең нәсел шәҗәрәсе белән таныштырып китәм. Әти ягыннан шәҗәрә. Бу минем әтием Ришат, аның әтисе Минхәсән бабам, аның әтисе Нурмөхәммәт бабам, аның әтисе Шаһиәхмәт бабам, аның әтисе Вәлиулла бабам. Шаһиәхмәт бабай исеменнән килеп чыккан безнең фамилия Шаһиева. Минем ике бабаем да сугышта катнашып һәлак булганнар. Каюм бабай һәм Нурмөхәммәт бабай, хәзер мин аларның истәлегенә багышлап шигырь сөйләп китәм. Илзирә Вәлиуллина шигыре бабамнар истәлегенә. Бөек Ватан сугышында катнашкан ике бабам. Шуңа да мин алар белән бик горурлана алам. Бу сугыш миллионнарның гомерен тартып алган. Минем ике бабаем да сугыштан канмый карган. Каберләре дә билгесез, билгесез югалганнар. Сугышта катнашып алар зур батырлык кылганнар. Җиңү килгән, ә бабамнар бу көннәрне күрмәгән. Түшләренә медаль тагып, парадларда йөрмәгән. Бер бабам Каюм исемле, берсесе Нурмөхәммәт. Аларга без чын йөрәктән әйтәбез мең-мең рәхмәт. Әтиемнең нәсел башы Лаеш районына барып тоташа. Әлеге районда төрле милләт кешеләре дус-тату булып яшиләр. Район составына 23 авыл һәм бер шәһәр җирлеге керә. Лаеш районын танылган шагыйрь Державин ягы дип атыйлар. Ул Сакур утарында туган һәм балачак еллары шушында үткән. Шулай ук әлеге районнан бик күп танылган шәхесләр чыккан. Алар арасында халык артисткалары Фирдәвес Хәйруллина, Фирдәвес Әхтямова, артистлар Асыл Ярых, Нәби Шәйдуллин, Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Гөлнара Җиннатуллина, шагыйрьләр Рәхимә Арсланова, Чияр Ихсановалар бар. Игътибарыгыз өчен рәхмәт! Яулыгыңны сал мине, яулыгыңны сал мине, яулыгыңны сал мине, яулыгыңны сал мине. Мин уртага чыккач кына бер сал мине. Мин уртага чыккач кына бер сал мине. Үзем чыгып биемән күршедән биеткәнче.